Гадәттә, яңа елга аяк басканда без үткәнне барлыйбыз. Эшебезгә, кылган гамәлләребезгә бәя бирәбез. Ул яктан без бәхетле, без Тукайлы халык. Түбән Кама шәһәренең Сөембикә исемен йөрткән балалар бакчасында сөйкемле бала, Тукай варислары тәрбиялибез. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Каюм Насыйри премиясына ия булуын да зур дәрәҗә. Бөек Тукайның туган көнендә тапшырылуы үзе истәлек. Педагогларыбыз да безнең бик актив, иҗади, якын килеп эшлиләр. Сабиларыбызны төрле бәйгеләргә әзерлиләр, үзләре дә көч сыныйлар, җиңү яулыйлар. Гомумән, коллективыбыз дус, тату безнең. Әйтерсең лә зур бер гаилә. Саный китсәң, 2021 ел дәверендә гаиләбезнең ирешкән уңышлары шактый. Яраткан шәһәребезнең 55 еллык юбилеена багышланды күбесе. Туган телебезне тирәнтен үзләштерү максаты белән заманча бүлмә булдырдык. Әлбәттә, тәрбия һәм белем бирүдән тыш, нәниләребезнең сәламәтлекләрендә кайгыртабыз. Әкият бүлмәсенә тиң, тоз бүлмәсе, бассейн, сауна, барысы да сабиларыбыз өчен. Ә инде шундый төр шөгыльдән соң шифалы су белән сыйлану аеруча әһәмиятле. Киләчәктә дә Аллаһы Тәгалә хәерлесен насип кылсын. Яңа 2022 ел белән бергә көтелмәгән куанышлар килсен. Бәхетле, сау-сәламәт сабилар тусын. Газета, журнал укучы фикердәшләребез, китап сөюче дусларыбыз ишәйсен. Шатлыклы очрашулар, бәхетле елмаюлар, куанычлы мизгелләр күп булсын. Яңа ел белән